Татарстан районнарында бу арада көтүп алынган көңіллі тамаша халык язучысы Мөхәммәд Ага Мәхдиевнең автобиографик повесте буенча төшерелгән «Без 41 ел балалары» фильмын күрсәтә башладылар. Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә фильмның продюсеры Миләүшә Айтуганова сөйләр. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Миләүшә ханым. Ниһаять, көтелгән көн Мөхәммәд Мәхдиевнең «Без 41 ел балалары» әсәреннән нигезләнеп эшләнгән фильм прокатка чыга, киң җәмәгатьчелеккә чыга. Менә бу фильмга алынуыгызның кыскача гына тарихы белән таныштырсагыз иде. Бу гомумән алганда көтелгән вакыйга. Бик күп кенә районнарда кайчан була инде бу прокат дип сораучылар күп булды. Чөнки без аны башыннан ук Мөхәммәд Мәхдиевнең менә шул беренче һәм бик мәгълүм бөтен кеше белә торган әсәр Җырлап укый торган. Җырлап укый торган. Менә шул алынуы да аның тарихы шулайрак булды. Чыннан да менә әле телевидениедә эшләгәндә минем хыялым булды 10 әсәрне экранга чыгару. Ни өчен дисәгез, хәзер балалар укымый. Ә менә бу программага кертелгән әсәрләрне кызыксындыру өчен экранга чыгарсаң, әлбәттә ул яхшырак кабул ителә һәм ул мәңгелеккә кала дип әйтик инде. Шуңа күрә менә бу мәшһүр язучыларның, әдипләрнең әсәрләрен мин менә шул экранга чыгарасы килде. Инде Пушкин картасы белән бөтен районнарда хәзер без әзер күрсәтергә менә. Татарча киноны карый алалар дигән сүз. Кайда русча кирәк, аны русчасында без эшләдек, анда дубляж бар һәм субтитрлар бар. Теләсә нинди форматта күрсәтергә була һәр балаларга. Шуңа күрә бу әле республикада гына түгел, чит районнарда, чит регионнарда кайда татар яши, бөтен кешегә күрсәтергә кирәк бу әсәрне, чөнки бу классика. Әйтүегезчә, әсәр кыска вакыт эчендә эшләнде фильм. Һәм ул теге ашаган белми тураган белә дигән сүз бар. Үзегез әйткәнсез шул сүзне, әйме? Чыннан да акчасын табуы да җиңел булмагандыр. Хилафлыклары да бар дип әйттеләр. Эшләнгән вакытта менә сез аларга игътибар иттегезме? Әлбәттә, монда ин авыр нәрсә булды. Менә элеккеге вакытта булган мәктәпне эзләдек. Бу гомумән алганда бер сугыш чоры мәктәбе инде. Бер ай эзләгәнбездер без аны. Чөнки хәзер мәктәпләр бөтенсе яңартылган, ремонт. Һәм чираклы рәвештә Яшел Үзән районында бер хәзер инде ул балалар бакчасы. Менә шул балалар бакчасының бер өлеше ремонтсыз менә шул вакытта калган ул. Менә шунда чыннан да без инде шатландык, чөнки мондый бәхет елмаю сирәк була. Шуңа күрә без инде менә бу өлешне шунда төшердек, Яшел Үзәндә. Беренче өлешен, әлбәттә, бу минем фикерем иде. Бу бик мөһим минем өчен. Бу Мөхәммәд абыйның туган авылында, Гөберчәк авылында һәм Секретан авылында төшердек. Бу аның район һәм Арча районында бөтен кеше ярдәм итте. Мин шул рәхмәтле районның башлыгыннан башлап гади генә клубларның, музейларның җитәкчеләренә, чөнки бөтен әйберне менә безгә биреп, съемкалар өчен бернинди авырлык тумады. Инде кастингка килгәндә, әлбәттә, менә бу актерларны эзләү процессы озак булды, 3 этапта. Һәм иң беренче, әлбәттә, безгә бу әсәрнең баш герой дип әйтеп тә булмый, ләкин ул Мөхәммәд Мәхдиевнең сөйләүченең үз роле прототип була бит инде, уйлаймы? Менә бу инде Булат Гатауллин булды безнең. Гаҗәеп дәрәҗәдә охшаган. Шул кадәр охшаган, менә яшь чактагы фотоны алып, мәсәлән, Мөхәммәд абыйның Булатның бүгенге көн янәшә куйсак, бу бер кеше. Бергә бер. Тагын кайларда булачак? Казанда. Казанда безнең премьера Мир кинотеатрында булды. Һәм Мир кинотеатрында безнең 2 атна дәвамында көн аралаш барды бу кино. Инде республикада 100-гә якын нуктада бу инде әлбәттә күп кенә DCP зал, бу инде заманча залларда һәм
мәдәният йортларында кайда бар мөмкинчелек, кайда бар менә экран белән, мәсәлән, проектор, шунда бөтен җирдә күрсәтергә исәп бар. Чөнки бу әсәр программага кертелгән, ул мәктәп программасында бар, һәм мин уйлыйм, моны һәр бала карарга тиеш. Сез бу фильм белән тукталып калмаска уйлагансыз икән. Әмирхан Янекинең әсәрләренә тотынмакчы буласыз дигән сүз. Әйттем бит инде, ул фильмны экранга чыгарасы килә. Уның арасында шуның ансы да бар. Бар. Әмирхан Янеки, чөнки мин аны үзем бик нык яратам. Аны укыганда шул кадәр менә хисләнеп укыйсың. Тирәнлек, анда шул кадәр фикер менә. Ләкин аның әсәрләрендә аны күп кеше әйтә инде, менә драматургия дигән әйбер юк, анда психологик яктан кешегә тәэсир итә ул үзенең әсәрләре белән. Әлбәттә, фильм жанрына бик туры килеп торган нәрсә инде бу. Кино сценарийлар өчен менә шул 3 әсәрне алдык без. Бу матурлык исемле, аннан соң бер генә сәгатькә һәм кем җырлады. Һәм бу атнада безнең 20 апрельдә безнең кастинг була. Анда артистлар сайлауга керешәсез, димме? Керешәбез, Алла бирсә. Амин, шулай булсын, уңышлар булсын, соңгысы булмасын, үзе әйткәнчә 10 фильм генә тукланып калмасын, чөнки татарның да киносы булырга тиеш. Бу милләт кадәр милләтнең һәм бу өлкәдә уңышлар юлдаш булсын сезгә. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.